Sabahda малайлар ширатсалар, о, нормальные ребята. В общем, должны работать трезвые водители. Но у нас таких нету, у нас все нормальные ребята. Этерге куркам буар айынан мен. Ие. Шунда туып өстүм эти энилер шунда. Эти энем 38 жылгылар икиси де элхамдулиллах шүкүр. Бизден чыгып кеттилер бит инде. Экинчи күнү Энес абый деп іште кычкыралар. Сени көрсөтөлөр деп. Ничегинде мени нерсе көрсөтөлөр. НТВ бит ол. Российский канал все-таки. Қазір құсағын бейлі, мен андайында пока шауып нетіп келгенше телевизор жанына уже шул менің әйте білгерді менде. Мен бик аптырадым, конечно, бір жақтан. Шулай халық жаратып жиберер деп бірде ойламаған едім. Ол бізге ол вақытларда автобустарға қойып жерделер антиалкогольный аппаратлар, тиге система нити таштырып, нитеп инде барыбызга да бүтін автобустарға таштырып кеттилер. Иртә белән килгәч, дут итәсең, автобус кабынмаска тиеш, нитәргә тиеш. Но антиалкогольный ул вакытларда заманаларда булгандыр инде. Килеп куеп киттеләр. И менә шунда мен инде үземнең машина янына чыгып бара идем, карыйм толпа тора, тиге корреспондентлар, ниләр, әйтәм, нәрсә инде бу? Анарсын директор чакырып алды да, килер монда, килде, син ди шәһәрдән кайтканда монда русча сөйләргә кирәк ди. Мен килеп баскан идем, тотындылар сорау бирергә. Жообуңуз бик кызык яңгырайт. Анда сиз нерсе жооп берген идиңиз? Ул менә бераз генә аны ниткәннәрдер инде. Мин анда бит 1 минут кына тормадым, 5-6 минут сөйләдем. Әйттем инде, әйттем шулай дип. Нормальный ребята, ник нормальный бит, гаражда барса да әйбәт, барса да ник. Бераз генә да минем фамилия түгел, ни түгел. Мин инде әйтәм, шеф сөйләде башта, әйтәм. Ул кирип калган, әйтәм, мине простой кеше шоферны язмаслар дип иттем инде үземчә. Ул кеше, ул начальник сөйли башлаган, мин аны нишләтим инде, мин бу. Тәртип мин аны әйтәм, ну-ка ясам дип нитмәдем. Без инде мәктәпләр обслуживать иттек ул вакытта. Спорт, садиклар, бөтен нәрсә, потому что безнең истә иде, бөтен Саба районының бөтен нәрсәне без балаларның любой соревнованиеләргә, ниләргә, хыткая, любой мероприятиегә без нитәйдек. Казангамы, Чаллыгамы без җиттек. И шуның өчен трезвый водительләр кирәк. И менә шуннан чыккан ни инде ул, безгә аппаратуралар, ниләр куйдылар, и нәрсә. Ул вакытларда сам бире, шу эчә торган вакытлар булды микән? Мин аптырыйм, ул 10нчы еллар. И менә эшләдек. Гел кәне-тәне, как говорится, балаларны алып кайтасың, очень ответственный эш. Балалар, үзегез беләсез, ул вакытта хәзерге автобусларда яңаларда гына бар. Реминнәр, ниләр үзебез ясап, үзебез нитеп, үзебез гел тырыша идек диге, что рейсларда, ниләрдә балалар хавыф, хәтәрсез эшләргә. Мин Чаллыда гомер буе яшәдем. И авылга кайтырга туры килде. Иптәшем авырып киткәч, операциядән соң хатының әйбәтме дип хирург кирип чыгып әйткәч, әйбәт дигәч, әйбәт булса да авылга кайтыгыз дип нитте инде. И без авылга кайткан идек менә. Мин инде аны районга урнаштым. Мин гомер буе Дальнобойда җирдем. Мин бөтен Россияны җиреп чыккан кеше. И Европага да җирдем. Вакытында җиреп калдык. Менә хәзер бөтен дөнья бикле, бөтен дөньяны җиреп булмый. Германия, Голландия, ни бөтен нәрсә, Польша. Эльфия. 3 балам бар. 2 кызым, менә улым Наил. Кызларым туш Казанда эшлиләр. Барсы да әлхәмдулиллах шөкер, Аллага шөкер. Үзебезнең Татарстаныбызга, үзебезнең менә Россиягә дип әйтим инде, шундый чын җегетләр, кызлар честно эшләп йөриләр менә. Эшләрендә барсында яраталар, нитәләр. Мин үзем дә шундый первым делом самолеты. Мин горурланам балаларым белән, Аллага шөкер.
İki kızım da tırmışta. Mine oğlumda illendiresi var kanişne. Mine sizden doğup gitsem mine indi bugün Allah tilese. KVN da indi hokkeyda o 5 yaşından hokkeyda jirdi. Parası mine oğlum iyi. Hazırda mine Allah'a şükür onu bilesizdir indi. Между прочим, мен Üskende тоже, benim oğlum тоже КВН, все туда-сюда. Men тоже КВН'larda oynayıp jirdim, nelerde oynayıp jirdim. Tiyatrlar koyup jirdik, okuganda уже. 8-nji, 9-nji, 10-nji klasslarda okuganda bütün jarı biz jirdik. Bilmeyim, bulgandır indi, mine Allah Teala bergen, mine şu biraz pattalk ötüp töşek kişigene bulmagandır deyim indi men. Infarkt buldu, infarkttan soň уже все işletmeler, men bütün nerseler iti işlerge yaramay, ni avtobusda, ni nide, ahranat işlemişe bulmay. Tırmışını alıp baraga gerek. Men şunday jerege yaratam. 78-nji ýyldan beri za rulyum. Дальнобой, menim milyony kilometr sзади. Pray ütken. Ona bir değişiklik geldi. Kile şunday. Maşinada men alsam maşinam bile sileşem. Motorum medem senin işlerge tory kile, jerege köp tory kile. Soň bokşada indi hobbim. Bütün eýbirini üsterege tyrşam, kıt balalar etinige nujarasyň diýip niteler. Yok, men alarga aýtmayn beýnagda. Berengisinde oturtam pomidor kıyar çürtmut. Rehet oğulda neyse bütün yelek jemiş üse. Berengi kaşan tişlip şagalar, qarysyň, nitesin, gel suwlaryň sebepini nitip, üze bir niýe. Rehet şunday. İpteşim şeşekler yarataydı. Epet mine şul hatan kız kebek şeşeklerden mataşıp yatam, oturtam nitem, nişetesin indi. Menim любой sport niýinden menim mine Sovetler Soýuzy wagtynda gramatalarym bar. Şahmattan başlap, voleybol desem, kol kireşlerige, küterige, girlar, niler, bütün sport boyunca, voleybol, bütün nesa boyunca menim niler bar. Birinci orunlar niler algan. Men hali hatirlym, voleybol Plaşatkalar özübüz yasap, alümin temir şыбыкtan setkasyny yasap, ul bulmagan ol, nitmegen. Häzirgi wagtda köp bulgan bolsa, häzir bütün balalarga, пожалуйста, любой nerse. Biz üskende anyň şey bir bulmady. Ul ogaçlar sındyryp, hokkey oynaydyk. Ul tegi wratarga temir şыбыкtan tegi maskasyny yasaýdyk, şaýba lekmesin diýip. Şulay üstek mine biz. Ul kanki, tegi itikke, kanki häzirki gibi kankilar ýok bitinde biz üskende. Tegi şırrynap, gatyp bitýärdir, gadaklar bilen şırrynap goýup. Sanatoriýlarga nelerge mene jibereler indi. Barsam anda men oynayayım, urunlar neler alam, tenis oynayayım, ne oynayayım, voleybol oynarga yaratam. Öyle men yerlarında köterge magu, niterge özübiziň şol ne boýunça sportna yaratam şunday. Sabada malaýlar şiratsalar, нормальные ребята. Meni şulay garşy alalar, netele isen nerseler kışapka balalar. Etem din водители 27 oktyabr mili ol. Şunda bütünnisi meňe jibere başlaýar indi aldan. Oranda tanışlar var mı? Bar, kaçyk çeler. Esini bekle. Mene mene şulay menim bilen çeler bitinde. Mene şu abyyndy ol, mene şuşa, mene ne tigi videodagy birge çyp şulay jibereler. Menim bilen birge çelerdi. Sizge Allah'ın rahmeti olsun. Şulay meni поддерживать etgeniz için. Men sizni barygynda уважаю, обожаю. Siz barıгыз aýbat kişiler. Все нормальные ребята, короче. Молодцы. Rahmet.